Татар яшьләре бер-берсен уздыра татарча китап укый һәм аларның фотосын хэштег белән интернетка әле. Әдәбиятка битараф булмаган әнә шундый яшьләр әдәби марафонда катнашты. Бу китап укучыларның онлайн ярышы. Ул Казанда 4-нче тапкыр үткәрелә. Балалар кайсы татар әдипләрен аеруча үз итә? Гөлназ Гыйниятова ачыклады. Гаяз Исхакый, Равил Батулла, Роберт Миннуллин, Марсай Галиев. Илнар Камаевның яраткан язучылары бу. Егет Азнакай районының Урманай авылыннан. Татар әдәбияты иң яраткан фәне. Буш вакытында кулына һәр вакыт китап ала торган Илнар киләчәктә футболчы булырга тели. Футболистның да акыллы, телле булуы һәм дөрес дөньяны күрү бик мөһим. Тукай районы Калмый авылыннан Энҗигали Әхмәтова китапханәдә эшли. Бүген ул актив укучысы белән килгән. Китап барыбер кирәк, укучылар бар булыр дип ышанып калабыз. Зифан Кадырованың, Айгөл Әхмәтгалиеваның, Зинфира Исламованың китапларын укырга бик нык яратам. Марафонга бу юлы балалар кушылды. Җәйге каникуллар вакытында социаль челтәрләрдә алар үзләре укыган татар китабыннан үзек куеп, әдәби марафон хэштегы белән билгеләргә тиеш булган. Марафон 21 көн дәвам итә. Үзеңдә яхшы гадәтләр бирү. Яхшы гадәт ул татар китаплары уку, китап уку һәм үзеңнең белемеңне арттыру, күзаллауны киңәйтү. Әлеге марафон безгә дә канат куя, илһам бирә ди әдипләр. Мин бик шат, менә хәзер бүген кайтып, яңа бер хикәя, яңа шигырь, яңа бер язмамны язып куям икән. Минем тормышым менә шушы матур мизгелләрдән тора инде. Менә бүген бу матур мизгел, бәхетле мизгел. Әдәби марафон җиңүчеләренә иң тәмле бүләк ул яңа табадан төшкән китап. Киләчәктә катнашучылар тагында күбрәк булыр дип ышаналар. Оештыручыларның максаты Россия күләмендә түгел, бөтен дөнья дәрәҗәсенә чыгару. Гөлназ Гыйниятова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.